ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أغمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, иксез-чиксез ризыкларын, нигъмәтләрен биреп торучы Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы җыелышларыбызны, шушы җомгаларыбызны мөбарәк кылса иде. Сөйләгән сүзләребезне, вәгазьләребезне, тыңлаган вәгазьләребезне мөбарәк кылып, бәрәкәтле кылып, шушы вәгазьләребезнең, алган гыйлемнәребезнең хәерле нәтиҗәләренә ирешүләрне Аллаһ Раббыбыз насыйп итсә иде. Чөнки күп очракта без Коръәндәге Аллаһының сүзләрен ишеткәннән соң гыйбрәтләнә һәм вәгазьләнә белмибез диярлек. Без тиз онытучан. Инсан дигән сүзнең мәгънәсе дә онытучан. Адәм баласы онытучан булганга күрә, Аллаһ Тәгалә анарга пәйгамбәрләр җибәрде. Аллаһ Тәгалә искә төшерергә диеп, Фәсау илә зикрилләһ диеп, атна саен җомганы фарыз кылып, һәрбер акыллы, балигъ мөселман булган кешегә фарыз кылды җомгага килүне, Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен тыңларга, Аллаһ Тәгаләне зикер итәргә, иманнарны куәтләргә. Һәм шушы алган гыйлемнәребез безне һәрвакытта кисәтеп, искә төшереп торырга тиешле. Аллаһ Тәгалә әйтә, Я әйюһәлләзина аману, әй мөэминнәр, лә тәттәбигу хутуатиш шайтан. Әй мөэминнәр, әй мөселманнар! Шайтанның адымнарына иярмәгез, ди. Шайтанның адымнарына иярмәгез, ди. Коръәндә Аллаһ Тәгалә мөселманнарга «Вә лә тәттәбигу шайтан» дими. Шайтанга иярмәгез, ди. Дими. Шайтанның адымнарына иярмәгез, ди. Шайтанның адымнары бар. Шайтан, Иблис, җәннәттән куылган вакытта Аллаһ Тәгаләдән вакыт сорый. Калә Рабби, фәанзирни илә яуми юбгасун. Кешеләр үлеп терелгәнчегә хәтле, ягъни ахырзаман җиткенчегә хәтле миңа вакыт бир үлмәскә ди. Иблис әйтә, Аллаһ Тәгаләдән сорый, Фәбимә әгъвәйтәни, мине шушылай иттереп түбәнгә төшер, төшергән булсаң, мин дә адәм балаларын шулай түбәнгә төшерәчәкмен. Ул бит үзен үзе түбән төшерде, ә ул Аллаһ Тәгаләне гаепли. Мине түбәнгә төшердең, мине хур иттең, Адәм аркасында, мин анардан хәерле булсам да, мин инде, мин хәзер ләугъвияннәһум әҗмәгыйн, мин аларның барысын да, ди, игътибар итегез, җәмәгать. Мин тырышырмын, мин тырышырмын аларның кайберләрен, һич югы кайберләрен адаштырырга димәгән. Ләугъвияннәһум әҗмәгыйн ди. Барысын да адаштырачакмын. Без уйлыйбыз, җәмәгать мәчеткә килгәннән соң, без намаз укучы, без мәчеткә килгәч, безне инде шайтан калдырган, бездән шайтан өметен өзгән инде дип уйлыйбыз. Юк, җәмәгать. Әгәр дә амбарда ашлык булмаса, анда тычкан бер нәрсә дә эшләп йөреми. Әгәр дә шайтан сизә башласа, бер кешедә әзрәк Аллаһ Тәгаләгә таба адым ясаганнарын, ул аяк чала башлый. Әгәр дә кеше диндә булмаса, Аллаһга ышанмаса, әлбәттә, аның янында шайтан йөрми. Ул инде үзе шайтан булды. Әгәр дә кеше мәчеткә таба адым ясады икән, гыйлем алу дәресләренә таба адым ясады икән, шайтан аркылы төшә дә аяк чала башлый. Иблис вәгъдә биреп әйтте, Лә угуен, ул әйтми, угуияннәһум, угуиһим дими, лә угуияннәһум, ул баштан әйтә ныгытып, ныгыту кисәкчәсе белән, һичшиксез, мин аларны адаштырам дими, адаштырачакмын ди. Баштан да әйтә, ахырдан да әйтә. Ләкин бер искәрмә ясаган, Илля гыйбадәкә минһумул мухласин. Синең ихлас булган, синең ризалыгың өчен генә гамәл кыла торган кешеләрдән кала барысын да адаштырачакмын, ихласлы булганнарны гына, синең ризалыгыңны теләп гамәл кылучыларны гына адаштыра алмам, дигән. Ләкин алар бик аз. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә калилун мин гыйбади әш-шәкүр ди. Миңа шөкер итеп яшәүче бәндәләрем бик аз ди. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә тагын, Вә ләкад саддака галәйһим иблису заннәһу. Үзенең адаштырачакмын дигән сүзендә торды Иблис, ди. Вәттәбәгуһу, һәм анарга иярделәр, ди, күбесе, ди. Ләкин бик азы гына иярмәде, ди. Шуңа күрә риваять кылына, Гомәр ибн Хаттаб бер кеше яныннан узган вакытта ул кеше дога кыла, Әй Раббым, мине аз кешеләр арасыннан кылсаң иде, ди. Дога кылганын ишетә дә, Ник моны, ник болай дога кыласың, ник мине аз кешеләр арасында кыл дип дога кыласың, дигәч, Әй Гомәр, кара, Аллаһ Тәгалә минем бәндәләрем арасында бик аз шөкер итүчеләр, бик аз миңа гыйбадәт кылучылар, аларның күбесе адашкан, Күбесе миңа ширк кыла. Күбесе бозык, дип әйтә түгелме? Ә бик азы гына миңа гыйбадәт кылалар, дип әйтә бит. Шуның өчен мин Аллаһ Тәгаләдән сорыйм. Мине аз бәндәләрең арасында кыл. Аллаһ Тәгаләнең каршысында җәмәгать. Котыла торганнар менә шушы аз төркем. Иблис адәм баласының изге гамәлен туктатыр өчен бөтен көчен куя. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Иблис ди, шайтан, кешенең изге гамәлләрен авырайтып, авырайта һәм бозык гамәлләрен матурайтып күрсәтә. Зинаны матурайта, исерткечне матурайта, тәмәкене матурайта, алдауны матурайта. Намаз калдыруны матурайта, уразаны калдыруны матурайта, сөннәт намазларын укымауны да матурайта. Гөнаһ юк бит, ди. Ул җәмәгать белә кайдан килергә икәнен. Шайтанны гыйлемсез дип әйтеп булмый, ул белә. Шуның өчен ул белә бөтен изге гамәлләрне һәм адәм баласының юлына аркылы төшә шушы изге гамәлне кылдырмаска, шушы изге гамәлдән коры калдырырга бөтен көчен куя. Иблис әйтә, Фәбигыйззәтикә, карагыз сез аның җәмәгать, сөйли торган сүзен, Фәбигыйззәтикә. Үзенең көчсез, кадерсез икәнлеген белгән Аллаһ Тәгаләгә әйтә, Синең бөеклегең белән ант итеп әйтәмен, ди. Ышанмаучымы ул Аллаһыга? Ышанучы, ләкин гыйбадәт кылмаучы, тәкәббер. Мин синең бөеклегең белән ант итеп әйтәмен, ди. Ләугуияннәһүм әҗмәгыйн, барысын да адаштырачакмын. Суммә ләәтияннәһүм мин бәйни әйдиһим, мин аларның каршыларыннан килермен, ди. Тәфсир кылучылар әйтәләр, дөнья белән алдармын аларны, ди. Мин бәйни әйдиһим, каршыларыннан, каршыбызда дөнья, Матур, яшел, аллы-гөлле, кызыктырып тора торган дөнья белән алдармын, дип әйтеп тәфсир кылалар галимнәр. Вә мин хальфихим, артларыннан килермен. Ни өчен артларыннан килә? Ахирәтне оныттырырга. Дөньяны матур иттереп күрсәтә. Ахирәтне оныттыра. Аллаһ Тәгалә берәр җиргә куяр әле, ди. Җәмәгать кешенең иң зур ялгышы, үзен Аллаһ каршысында югары дәрәҗәгә куюы. Мин кермәсәм, кем керер җәннәткә дип уйлавы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең коллыктан азат ителгән бер кардәше була, сәхабәсе була, Сәүбән исемле. Бик озак күрешмичә торганнан соң йөзләре саргая. Нәрсә булды, чирлисеңме әллә дип сорагач, мин синең белән аерылышу кайгысыннан шулай саргайдым, ди. Дөньяда аерылышкан шикелле, син пигамбәрләр була торган җирдә булсаң, мин әгәр җәннәткә әле керүем билгеле түгел, ди. Карагыз, җәмәгать, сәхабәләр ничек уйлаганнар. Минем әле җәннәткә керүем билгеле түгел, ди. Әле керә алсам, ди. Инде уйласам, ди, керсәм дә, ди, синең белән бергә булмыйм бит инде мин, синең дәрәҗәң олы, аста булачакмын, ди. Керә калсам да, ди, шул вакытта сине, ди, күрмичә, ди, ничек иттереп түзәрмен, ди. Шуннан соң аять иңә. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين Әгәр берәү Аллаһка һәм аның илчесенә буйсынса, итагать итсә, алар пәйгамбәрләр белән, изгеләр белән, шаһитлар белән, сиддыйклар белән, туры сүзлеләр белән бергә булырлар. Ва хасуна улаика рафика. Нинди алар күркәм, яхшы иптәш булырлар дигән аять иңә. Шуннан соң тынычлана шушы сәхабә. Ягъни, җәмәгать, нәрсә өчен әйтәм? Иблис безне алдый, синең гамәлләрең күп дип. Син җомгага йөрисең, сиңа нәрсәгә тагын намазга йөрергә? Син Аллаһның фарызын үтисең, ди. Ник син җомгага йөрисең, дими ул. Кара әле нинди Аллаһ юлына бастың бит. Вәсвәс дип атала, вәсвәс. Аллаһ юлына бастың, җомгага йөри башладың. Синең кебекләр җомгага йөрми. Кая төртә бу җәмәгать? Горурлыкка таба. Тәкәбберләндерә сине әкертен генә. Синең шикеллеләр җомгага йөрми. Хәзрәт сине тагын иләгә, икендегә, ахшамга чакыра. Син әле кайчан гына йөрми идең, җомгага йөри башладың. Бу әйбәт бит инде. Әлләзи ювәсвису фи судурин нас. Гел укыйбыз шушы сүрәне. Калебтәге Күкрәкләргә кереп вәсвәсә кыла, ди, Аллаһ Тәгалә хәбәр кыла. Ни өчен намазга басканнан соң гел Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим дип укыйбыз? Аллаһ Тәгалә исрарга куша, Раҗим, куылган, Аллаһның рәхмәтеннән куылган шайтанның зарарыннан сыенам дип әйтеп сорарга куша. Без бит үзебез шушы сүзне укыйбыз да, ләкин сыенмыйбыз Аллаһ Тәгаләгә. Без үзебезне җәмәгать зур дәрәҗәгә ирешкән, инде котылган бәндәләр дип уйлыйбыз. Хәтта җәмәгать кайберләребез шайтанның вәсвәсәсен ишеткәннән соң, ул аның вәсвәсәсен хәтта калдырмый, шайтан анарга нәрсә әйтте, шунда ук аны әйтә дә хәтта. Шайтан анарга диктовать итә, ул сөйли. Ләкин ул уйламый шайтан сүзе дип. Мин аларга аяк чалырмын, ди Иблис әйтә. Мин аларга алар син кушкан эшләрне авыр иттереп күрсәтермен, янтайтырмын. Мин аларга ла акгудәннә алейхим сиратакал мустаким. Мин аларга син күрсәткән туры юлга барып утырырмын, ди. Туры юл нәрсә ул? Коръән һәм пәйгамбәребезнең юлы. Әгәр дә сине Аллаһ Тәгаләнең илчесе, пәйгамбәре чакырды икән, нинди дә булса эшкә, Иблис шунда ук килеп җитә, үзе генә җитә, ярдәм итә алмаса сиңа шушыны җиңәргә, кавалериясен китерә. Бу сүз юк сүз түгел, Коръән сүзе. Аллаһ Тәгалә үзе әйткән, җәяүле һәм атлы гаскәреңне чакыр ярдәмгә. Җәяүле пехотасы бар, иблиснең пехотасы бар, армиясе бар. Һәм атлы гаскәреңне чакыр. Вәшәрикһум фил әмвали вәл әүлад. Балалары һәм маллары аша аларны җиң. Кая монда балалар, кая монда мал, дөнья? Нәрсәгә, ничек инде мин килим намазга икендегә? Минем бит дөнья. Җәмәгать, Аллаһ Тәгалә эшсез булган кешеләргә йөрергә кушамы намазларга? Иблис бит килеп сине хәзер җәннәткә илтә торган юлдан һәм сәваптан мәхрүм итте. Һәм син шуңарга шатланасың. Иблис әйтә, син башка намазларга йөрисең, син иләгә йөрисең, ди. Булган. Иблиснең сүзен әйтәбез. Минем шикелле йөрүчеләр күбрәк булса әле, Иблис синең дустың, Иблис сине адаштырды. Мин аларның алларыннан һәм артларыннан килермен, вә би әйманихим, уң якларыннан килермен, изге гамәлләрне туктатырга, вә ан шәмаилихим, сул якларыннан да килермен, ди. Бөтен яктан килә. Туктатырмын мин аларны изге гамәлләрдән. Чөнки нинди изге гамәл белән ничек якынаерга икәнлеген Иблис белә һәм шушыны белгән өстенә ничек сиңа форсат бирсен ул? Шуның өчен Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә безгә гел искә төшереп тора. Коръәндә әйтә, Я бәни Адәмә, Әй адәм балалары, лә яфтинәннәкумуш шайтан. Шайтан сезне фетнәгә салып, адаштыра күрмәсен, ди. Әгәр дә адәм баласы намазга басса, җомгага йөресә, бетте, шайтан аның яныннан китте, дими. Гомер буе кендеген кискәннән башлап, адәм баласының кендеге киселгәннән башлап, туа, янына төртә бармагы белән. Моны мин алдыйм әле, дип. Үлгәнчегә хәтле, җаны бугазына җиткәнчегә хәтле янында йөри. Карин дип атала, карин. Бер фәрештә яхшылыкка өнди торган һәм шайтан. Шайтан аннан әйтеп кенә тора. Тыңлама аны. Тыңлама. Җиңелерсең. Нишләп син аның сүзен тыңларга тиеш? Синең болай да гыйлемең җитәрлек. Нәрсәгә син анда укырга йөрисең? Гыйлем. Аллаһ Тәгалә чакыра гыйлем алырга, пәйгамбәребез чакыра гыйлем алырга. Иблис килә. Нәрсәгә сиңа гыйлем? Хәтерең юк. Бер дәресне калдырдың, икенчесенә килеп торма инде, көлерләр, артта калдың бит. Укый алмыйсың бит. Башың юк бит. Хәтерең юк бит. Ул әйтми, туктале, гыйлем мәҗлесенә бар, файдалы сүз ишетеп кенә булса да кайтырсың, тыңлап кына утырырсың дими. Башың юк, хәтерең юк ди. Кара, синең яклы булып сөйли. Көлергә мөмкиннәр бит синнән ди. Бу синең яклы дигән сүз. Иблис Адәм галәйһиссәлам белән анабыз Һава янына кергәннән соң ничек дип әйтте? Инни ләкумә ләминән насыйхин ди. Мин сезгә эчкерсез ди, ихлас киңәш бирүчемен ди. Ашагыз шушы җимешне ди. Болай гына ашамаска кушмады бит инде. Фәрештә буласыз, мәңгегә каласыз ди. Серне ачам сезгә генә ди. Хәзергесе вакытта да, җәмәгать, аның стратегиясе, аның планнары шундый көчле, туктата Аллаһ юлыннан. Җәннәткә кермәсен ди. Атабыз Адәмне җәннәттән чыгарды, мин бу кермәсен ди. Ничек кенә булса да адаштырырга. Ләәхтәникәннә зурриятәһү илля калилә. Ул адәмнең балаларын адаштырачакмын, иллә мәгәр азы гына калырлар. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Мән сәләкә тарикан ялтамису фихи гыйльмән, сәһһәләллаһу бихи тарикан иләл җәннә. Әгәр берәү ди гыйлем алу юлына басса, Гыйлем алырга чыкса, Аллаһ Тәгалә аның җәннәткә бара торган юлын җиңеләйтер, ди. Иблис моны белә. Җәннәткә кермәсен дип тырыша һәм җибәрми сине гыйлем мәҗлесенә. Чөнки анда фәрештәләр, чөнки анда Аллаһның рәхмәте, чөнки анда тынычлык, Чөнки анда Аллаһ Тәгалә фәрештәләренә мактана, менә минем бәндәләрем, ди. Ничек җибәрсен сине? Хәтта җәмәгать, хәтта шундый кешеләр бар. Алар чакырмасыннар диеп, шушы гыйлем мәҗлесенә чакырмасыннар дип, качып йөриләр хәтта. Хәтта намазга йөрүдән туктаучылары да бар. Нәкъ шушы махсус Дәрес вакытында, тукта, ник син дәрескә йөрмисең дип әйтеп, чакырмасын дип әйтеп, шушы безнең ястү намазы вакытларында була, шушы вакытта хәтта намазга йөрми башлаучылар. Шайтан, иблис махсус китерми ике бәхеттән, җәмәгать намазыннан һәм гыйлем мәҗлесеннән ике куянны атып тидерде. Бер атып, ике тидерде. Шайтан, иблис. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәттахизуху адува", дошманыгыз ди, дошман итеп алыгыз ди. Кайсын тыңлыйбыз? Аллаһ Тәгаләнеме, аның илчесенме? Пәйгамбәребезне, пәйгамбәребезнеме, әллә иблиснеме? Шуның өчен җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә, "Ла яфтинәннәкум шайтан". Шайтан сезне алдый күрмәсен. Сезне алдый күрмәсен, сезне горурландырып, мин яхшы кеше, мин дәрәҗәле кеше, минем кебек булырга кирәк әле, дип әйтеп. Иблиснең менә шушындый кораллы, кораллы коралы җәмәгать эшли. Безне тәкәбберләндерә. Үзебезне әллә кемгә куйдыра. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле гыйлемнәр алып, Аллаһ Тәгалә кушканча, үзенең сөекле пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм өйрәткәнчә гамәл кылып, җиренә җиткереп, гамәл кылып яшәүләрне насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин аль-хадирин әҗмәгыйн иннәһу һуал гафурур рахим. Әс-сәмиуд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر.